Сәлам, дуслар! Пешкән аш, беткән аш ди татар халык мәкале. Әгәр дә бу принцип буенча барсаң, башланган тапшыру инде төгәлләнгән тапшыру. Әйдәгез, бу вакытны әле без сезнең белән бергәләшеп ашыктырмыйк. ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм инде икенче атна рәттән без сезнең белән бергәләшеп Миле көнкүреш техникасы җитештергән әлеге кухнядан тапшыруыбызны алып барабыз. Я, дуслар, мин инде сизеп торам, сез һәрбарчагыз да телекраннар каршында җыелгансыздыр. Тапшыруны димәк башларга кирәк, димәк каршы алырга кирәк бүгенге кунагыбызны. Автор, башкаручы күп кенә сез белгән, без белгән җырларның авторы Рафис Габделганиев. Рафис, рәхим ит әйдә. Монда кул чабарга кирәк, Рафис. Сәлам. Сәлам, Булат, исәнмесез? Ничек хәлләр? Исән, Аллага шөкер. Хәлләр яхшы, Аллага шөкер, безнең дә әйбәт. Заманаларга карамастан, хәлләребез бик әйбәт, Аллага шөкер. Әйе, без синең белән инде кайдыр 5-6 ел чамасы элек бер тапшыруда катнашкан идек бит. Син килгән идең, нәрсәдер пешергән идең, җырлар җырлаган идең, шулай бит. Инде шактый вакыт узган икән. Әлбәттә, менә мин карап торам. Кухняда үзгәргән. Әйе, яңа өй икән сездә, яңа кухня икән хәзер. Техника вообще мощный. Котлыйм сезне, чын күңелдән. Менә шуңа күрә яңа өйгә бит инде бүләксез килергә ярамый. Бүләкләр дә алып килгән идем, әгәр рөхсәт булса. Әйдә, рөхсәт. Мин бүләкләр бик яратам. Э, ул бүләкләрнең яртысы минем өйгә кайтып китә, яртысы монда кала. Әйдә, яртысы минем өйгә кайта торганнарын тапшыр миңа. Синең э, өйгә кайта торган бүләкне алайса менә монысын. Футболка. Әйе, бу гади футболка түгел. Э, мин бит прокурорский работник. Отставкада булсам да. А, ну яхшы, отставка. Әйе. Ә, прокурорский работниклар бывший булмый бит инде. Әйе, булмый, булмый. Аларның карында Менә быел Җиңүнең 75 еллыгына багышлап, махсус прокуратура безнең фестиваль оештырды һәм уздырды. Бу футболка һәм менә бу бейсболка махсус шушы фестиваль кунакларына дип чыккан. Сен миңа бирәсең? Менә аның артында әйе, менә аның Прокуратура Республика Татарстан. Булды. Рафис, бу точно минеке булачак. Мин бу футболка белән э, юлларда йөрәчәкмен, руль артына утырып. Мин бу язуны алга каратып куям, яме? Кисәм ярыймы шулай иттереп? Әлбәттә. ГАИ туктатса, прокуратура Республика Татарстан. Все, мин. Минемчә сезгә Бу миңа. Әлбәттә, бу сезгә. Тагын нинди? Балтач, Кукмара юлларында чынлап та әгәр дә сезне туктатсалар, бер сүз әйтәсез түгел. Ә нигә Балтач белән Кукмара гына? Нигә? Юк, мин моны Татарстан буенча киеп йөрәчәкмен. Булды, икенче бүләк. Икенче бүләк инде безнең быел юбилейлар елы бит инде. Әйе, Татарстанның. Әйе, безнең Татарстаныбызга 100 ел. Менә шул форсаттан Оказывается, безнең кайбер оешмаларыбыз бик яхшы шундый бүләкләр чыгарган булганнар икән. Так. Менә нинди оешма икән, әйтсәм, ул реклама була инде. Реклама кирәкми, реклама өчен түләргә кирәк. Ну, бу шундый тәмле чәкчәк, чәкчәк наборы. Ага. Менә ул минем үземә дә бик ошады. Ого. Менә монда дүрт төрле чәкчәк. Бу мөгаен инде Татарстанның кунакларына бирә торган булгандыр инде. Әйе, әйе. Э, Рафис, э, Без Татарстанның кунагы булмасак та, монда яшәүчеләр булсак та, без бу чәкчәкләрне бик яратабыз. Бик зур рәхмәт. Э, мөгаен бу чәкчәкләр минем өйгә хәтле кайтып җитә алмас. Монда кызлар юк итәрләр моны. Тагын нәрсә алып килде? Ансы калсынмы? Монсы да бүләкме аны? Э, Булат, э, мин бит инде Теге Якубович кебек хис итә башладым үземне, теге бүләкләр теге бирәсең, бирәсең. Прокуратура кешесен чакырырга кирәк икән. Мин бит инде монда сезгә кунакка иҗат кешесе буларак Килдем инде. Әйе. Әйе, шуңа күрә бу минем шигырьләр китабы. Болар арасында әле өр яңа гына чыккан яңа шигырьләр китабы да бар. Һәм бик үк яңа булмаган минем беренче шигырьләр китабы да бар. Безгәдер бит. Әгәр монсын, ә менә бу капны берничә ел алда Уникс залында минем иҗат кичәсе булган иде. Концерт булган иде. Менә ул шул э, иҗат кичәсенә дип махсус ясалган иде ул. Ну, ул зуррак итеп ясалган иде. Чөнки э, ул иҗат кичәсе булган вакытта бу китаплар белән бергә анда башка әйберләр дә салынадыр иде. Ну, ул әйберләр э, хәзер кызганычка каршы бетте. Ага, булды. Шуңа күрә менә шундый калын ди капка нечкә генә, нәзек кенә китапларны тыгып сиңа бирәм. Барысын да бир, миңа бик зур рәхмәт. Э, болары да безгә булачак. Э, кызларга таратырбыз. Бүләкләр алдык. Тапшыруны инде хәзер башларга кирәктер. Рафис, хәзер барысының шартларын аңлатам. Син әзер булсаң, син якынрак кил, син бит теге курыкма. Якынрак кил плитәгә, чөнки бу плитәдә мин түгел, сиңа эшләргә туры киләчәк. Сөйләштекме? Сөйләштек. Рафис, безнең тапшыруыбызның э, шартлары хәзер үзгәрде. Хәзер телевизион тамашачылар рецепт юллыйлар да безгә, һәм без инде шул рецептны безгә кунакка килгән артистларга тәкъдим итәбез. Кунакларыбызга. Сез шул рецептны карыйсыз да, нәкъ шул рецепттагы кебек бөтен ризыкны әзерләргә тиеш булачаксыз. Тапшыру ахырында, әгәр дә, мәсәлән, конкрет бүген син әзерләгән рецепт сиңа каршы көрәшүче э, безнең тамашачыбызның рецепты белән туры килсә, фотосы буенча тәмле дә булса, э, тапшыруның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әнә бу Кукмара табасы синеке булачак. Юк икән, әгәр дә нәрсәседер килеп чыкмады, формасы, тәме буенча тәмсез, яисә башка берәр фактор, бу табаны без юллыйбыз шул рецепт җибәрүчегә. Аңлашылдымы? Аңлашылды. Әйдә хәзер танышабыз сиңа каршы көрәшүче кыз белән бүген. Мин аны беләм инде, кыз кеше икәнен, әйдә карыйбыз экранга, киттек, танышабыз. Сәлимуллина Руфинә Азнакай шәһәрендә туып үскән. 28 яшь, кияү дә әлегә декрет ялында. Күптән түгел генә кызына 2 яшь тулган. Кызы көннән-көн яңа һөнәрләр өйрәнеп, әти-әнисен сөендерә. Безгә ул ташкабак коймагы рецептын юллаган. Чөнки ул кечкенә кызының иң яраткан ризыгы. Я, Рафис, без инде таныштык Сәлимуллина Руфина белән. Азнакай шәһәре сиңа каршы бүген көрәшә. Азнакайда булганың бармы? Бардыр инде. Әйе, булган бар. Эш беләнме, әллә Ну, соңгы вакыт, ну, соңгы вакыт мин эшне, кунакны бөтенесен бергә берләштерергә тырышам. Менә кара, нәрсә юллаган безгә Руфина. Хәзерге э, көз айларында, менә августта инде ул, сентябрьдә, э, октябрьдә да бик э, актуаль, бик популяр нәрсә бу, күрәсеңме? Кабачки, татарчасы таш кабак дип атала. Менә шул табаш, табаш диерсең әле. Таш кабактан, нәрсә, коймак дип әйтеп буламы инде моны, котлет, Оладьи диләр, тагын төрле исемнәр бар. Менә шундый нәрсәләр кыскасы әзерләргә кирәк. Менә бу таш кабактан. Буламы? Буламы, булмыймы? Монда инде хәзер э, фаразлап булмый, монда пешереп карарга кирәк. Мин сиңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт. Уңышлар телибез һәм бергәләшеп пешерә башлыйбыз. Ягъни син пешерәсең, мин карап торачакмын. Я, дуслар, э, дуслар дип әйтәм инде мин. Рафис. Мин сиңа Рафис дип дәшсәм, син все нормально? Әйе, әйбәт кенә була. Әйе. Кара әле. Табасы бар. Кукмара табасы, беләсеңме? Кукмара. Уа, исәп сөт алам әле, кара, нинди ул. Индукцион плитә өчен чыгара башладылар алар. Махсус. Махсус, әйе, алардан элек сырыйлар именно Кукмаралардан, әмма. Э, синең кайчан индукцион плитәләр өчен табалар чыга башлый дип. Алар халыкны ишеттеләр һәм махсус Андый сораучылар өчен индукцион плитә дә Кукмараныкы э, чыгара башладылар. Молодцы, респект дип әйтик әле. Я, күрдеңме теге коймакларны? Күрдем. Котлетләрне, ташкабак котлетләре. Менә ташкабак, э, менә сиңа укроп, күкәй, он, жамияк. Бездә жамияк диләр. Нәрсә диләр бу әйберне? Мискә диләрме нәрсә? Жамияк. Табак диләр. Моны башка кирәк киергә була. Сай табак диләр бездә. Тирән табак диләр. Сай табак диләр, тирән табак диләр. Менә бу тирән табак. Яра, яра табак. Әй, тирән табак булсын, булды тирән табак. Ансы да бара. Нәрсә? Син миңа карап торма, нәрсә? Шаккаттырдыгыз сез мине. Мин уйлаган идем, монда сезгә э, килгәндә берәр төрле итле әйбер пешерермен дип инде. Ит алып килсәм пешерер. Беләсезме, э, күрәсең быел Ит алып килмәдең. Күрәсең быел Азнакай якларында ит белән берәр төрле проблема бар ахырсы. Бәлкем. Бәлкем шул ахырсы инде. Әйе, шуңа күрә. Беләсезме, ит кыйбат. Шуңа күрә күчкәннәрдер инде алар менә шушындый җирдә үсә торган әйберләргә. Быел ну беләсезме, күпме булды? Ул Во, менә менә. Булат беләсеңме? Мин алып килә дим, менә мондыйны берне, менә шундыйны. Булат беләсеңме, менә минем бу әйбердән пешергәнне ике тапкыр карап торганым бар. Ике тапкыр? Әйе. Рафис, мин сиңа әйтәм, минем бер тапкыр да караганым юк. Шуңа күрә әйдә син барысын да беләсең. Минем ашаган гына бар. Мин теге нәрсә килеп чыкканын гына әйтәр бит, конечный результат дип. Менә шунысын гына күргәнем бар. Әйдә. Я, Рафис, әйдә инде эшне башлыйк, бергәләшеп. Менә таш кабагы да бар, бөтен нәрсәсе дә бар. Әйдә, син эшне башла. Ә, әкренләп кенә, җайлап кына нәрсә кирәк? Пычаклары да бар. Иң беренче нәрсәдән башлыйсың син? Ә мин бу көнкүреш техникалары турында сөйли торам. Чистарта башлыйм. Таш кабакны чистарт, әлбәттә. Әйдә, чистартып, әкрен генә шунда куя торсаң да була. Менә монда чистартсаң да була. Күрәсеңме менә? Шунда ук чистарт. Боларын куй барысын. Вәт, менә бит. Син сорауларың булса миннән сора, мин сиңа ярдәм итәм. Дуслар, ә минем сөйлисем килә миле көнкүреш техникасы турында. Дуслар, сез бүген безнең кухняда күргән бөтен төрле көнкүреш техникасы, менә бу э, вытяжка дип әйтәбез, менә бу плита, менә бу пароваркалар, монда хәтта э, суыткычлар да бар, сез күрмисез аны, әйме? Э, барлык төр техника да Германиядә ясала һәм беләсезме, Менә бу плитәләр белән, менә шул анда пароваркалар, яисә анда әйтәбез без духовка дип, бөтен төрле катлаулы ризыклар да шундый шәп килеп чыга, шундый тәмле килеп чыга һәм аларны әзерләү дә шундый җиңел. Чөнки бу техниканы ясаганда югары инновацияле технологияләр кулланылган, дуслар. Шуңа күрә Мили көнкүреш техникасын алыгыз, алыгыз, кулланыгыз һәм төрле кулинар шедеврлар иҗат итегез дип әйтик әле мин. Нәкъ менә шундый эш белән бүген шөгыльләнә безнең кунагыбыз Рафиз Габделганиев. Я килеп чыгамы? Бик оста чистартасың. Оста чистартасың, яхшы килеп чыга кебек миңа калса. Так. Булат, мин бит 2 ел Совет армиясе сафларында хезмәт иттем. Әйе. Шул шул 2 елның 2 ае кухняда бәрәңге чистартып узды. Неужели анда мондый берләр юк инде чистарта торган була бит әле, атасың да. Беләсеңме, анда чистарта торганында 200 әйбер бар. 200 солдатны алып керәләр дә, и төне буе чистартасың. Әйбәт булган. Шундый шәп әйбер ул, безотказный. Тормыш мәктәбе. Әйе, ватылмый да дигән әйме? Ватылмый да, тыгылмый да. Чистартып бетердем мин. Ярар, хәзер әйе. Яхшы. Чистартып бетергәч, безгә боларны вакларга кирәк, уырга кирәк. Уырга кирәк, әйе. Аның өчен бар угыч. Махсус, күрәсеңме нинди? Мощный, модный. Әле аның поддоны да бар кирәк булса, менә бу. Хәзер бит поддонын алдың син аны, менә дә поддон да бар. Яхшы, әйдә. Шунда гына у да, аннан соң аның эше дә калмый инде, Рафис, шулай бит. Пешерәсе генә кала инде аннан соң. Пешерәсе генә кала. Әйе. Син моны эшләгән арада мин әйдә Кукмара техникасы турында сөйләп алам. Безнең әйткәнемчә, тапшыруыбызның генераль спонсоры эшләп Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Ул шулай ук Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлылык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез, дуслар, интернет кибет аша да алырга мөмкинсез, яисә инде кибетләренә барасыз да фирменный кибетләренә сатып аласыз. Кукмарада фирменный кибетләре бар. Бар Казанда 3 кибет, Павлюхин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11 Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусин урамы 23 Б адресы буенча урнашкан кибетләргә барасыз, техникасын, дөресрәге, табаларны җыясыз, кәстрүлләрне җыясыз да өегезгә кайтып китәсез. Һәм шундый таба өчен, менә мондый таба өчен бүген безнең көрәшебез дә бара. Я, без инде берничә ел күрешмәдек, Рафис, нинди яңалыклар бар, нинди иҗатыңда дип әйтик, ниләр үзгәрде, ниләр үзгәрмәде? Әле менә отставкага да киттем дисең. Чынлап та безнең синең белән күрешкәнгә инде хәзер 5-6 ел вакыт узып киткән икән. Әйе. Мин аннан соң инде отставкага китеп бардым. Бүгенге көндә мин Отставка ул пенсия дип аталамы инде? Бездә безнең телдә әйт әле менә. Беләсеңме, ул әгәр дә пенсия яшенә җитеп китсәң, ул атала пенсия дип инде. Ә пенсия яшенә җитмичә китсәң, мин бит инде яшь. Ә алай да китеп буламыни? Отставкага. 20 елыңны эшлисең дә инде, китәсең дә барасың. Лет инде. Әлбәттә, әлбәттә, әйе, вот. Әйе. Һәм хәзер син үз эшләрең белән шөгыльләнәсең тулаем. Үкенмисеңме киткәнгә, китмәгәнгә? Ну, прокуратура бит инде бөтен җирдә. Беләсеңме, төрле вакытлар була. Төрле вакытлар була. Була инде, әйе, була инде, әлдә әре киттем дигәнең, була инде, менә, әй, китеп нишләдем инде мин дигәндә була. Ну, тормыш дәвам итә бит инде, тик торырга ярамый. Анда кире кайту мөмкин түгелдер бит инде, кайтасың да килмидер бит менә. Кайтасың киләме, чын дөресен әйткәндә? Хәзер юк, менә китеп баргач бер ике ел эчендә андый уйлар булган иде. Хәзер Аллага шөкер инде Хәзер башка тормыш барында белгәч, кайтасы килми. Менә әлбәттә. Яхшы булган бит инде алайса. Яхшы булган. Тормышта нәрсә эшләнә, аның бөтенесе дә яхшыга була. Без аны аңламыйбыз гына икән. Ул вакытта. Әлбәттә. Вакыт узгач, аннан соң аңлыйбыз. Да, соңыннан инде аңлашыла ул. Так. Хәтерлисеңме? Хәтерлисеңме? Теге соңгы тапшыруда булганда 5-6 ел алда инде. Мин бер шигырьләр китабы алып килгән идем сиңа. Менә әле чыгардым дип. Һәм икенче шигырьләр китабының кара язмасын алып килгән идем. Менә тиздән чыгачак дип әйткән. Тиздән. Менә ул тиздән сузылды 5 елга. Ничә син шигырь җитмәдеме әллә әле? Беләсеңме нәрсә? Мин аның яртысын җыртып аттым ул шигырьләрнең. Яртысын, эй, нинди җүнсез әйберләр язылган икән дип, моны кешегә күрсәтмим әле дип алып куярга туры килде. Яңадан язарга туры килде. Яңадан язарга туры килде һәм ул шигырьләр китабының исемен дә үзгәртергә туры килде. Так. Ул э, менә мин аны бүген сезгә алып килдем бүләк итеп. Шул китаплар бит инде ул. Менә сары тышлысы алыштырмыйм. Яңасы. Ә, ә, яңасы менә бу алыштырмыйм кичүләрдә атларны дигән бу яңа шигырьләр. Җыентыгы монда минем 40 лап шигырем. Ага, әле кара монда диләр дә алынмаган. Бу әле өр яңа әле, менә бит күреп торасыз бит әле. Әле монда чебен дә кагылмаган, кеше түгел. Ага, менә җырчы Илсаф башкаруында дигән. Агу эчтем синең кулларыңнан. Вау, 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 каранчик яңгырый бу, а. Э, беләсезме, э, минем кайбер шигырьләр э, ничек язылган? Мин, мәсәлән, башка телдә, күбесенчә рус литературасында берәр төрле ошаган шигырь очраса миңа или берәр төрле ошаган җыр, шул мине борчый башлый. Менә бу шигырьне язырга мине этәргеч ясады Гумилевның бар шигыре Отравленная любовь дигән. Хәзер. Тукта, мин монда бер син Гумилевны искә төшергәнче укыйм әле. Алып атыр идем уйларымнан, уйларымны һич тә тыя алмыйм. Агу эчтем синең кулларыңнан, дәваларын һич тә таба алмыйм. Вообще, бу нәрсә турында бу Ромео Джульетта турында? Юк, беләсезме, бу җырны Илсаф белән сөйләшкәч, ул җырлый башлагач әйтә, менә ул да нәкъ синең кебек, кара әле ди, агу эчтем синең кулларыңнан бигрәк телгә ятмый бит ди, куркыта торган бит бу ди. Әйе, әйе. Сихерле мәхәббәт дип атады ул җырны һәм сихерле мәхәббәт дип хәзер ул бүгенге көндә татар эстрадасында яңгырый. А, шулай итеп башкара. Әйе. Алып ташлар идем. Менә язган, монда һәрбер җырга әле һәрбер шигъри аннотация дә бар икән. Менә бит, әле мондыйны мин беренче тапкыр күрәм. Однообразные мелькают, все с той же болью дни мои, как будто розы увядают и умирают соловьи. Гумилев моны язган нәкъ 100 ел алда, 1917 елда. Без туганчы 100 ел алдан язган. Әлбәттә. Э, сиңа барам дигән. Кстати, бу җырны белмәгән идем синеке икән. Бу бик матур җыр. Миңа сиңа барам, сиңа барам, барган саен ерагая минем арам. Шулай димме? Әй, бу җырның тоже кыска гына тарихы бар аның. Бу җырны Кстати, менә бу бик матур җыр миңа бу җыр ошый. Илнар э, Сәйфиев башкара икән. Әйе, без Илнар Сәйфиев белән бер э, районнан бит. Райондашлар, әйе, безнең якташлык бар, якташлык җәмгыятендә без күрешәбез, аралашабыз. Шундый төрле чараларга җыйбыз. Дигән, менә безнең апаслар карый икән име? Э, Рафис турында шунда әйтеп узсак була. Апас районы э, якташлар җәмгыятенең кеме син? Премьер-министры. Оештыру органының бер әгъзасы. Менә, менә э, бар теге совет, совет дибез не исә анда, менә шул советта булучы бер Кем? Әгъзасы диде әйе. Әйе. Шул очрашуларның берсендә инде Илнар Сайфиев менә ди син ди җырлар язасың, миңа бирмисең. Әйдә ди бер яхшы җыр миңа да шундый җиңелрәк җыр языйк әле ди. Мин яра дип әйттем инде. И күпмедер вакыт узгачтан Зөридә Мамадыш Сабантуенда без күрештек инде дә кая ди җыр бирәм дигән иде миңа ди. Мин әзер мин әйтәм җыр. Ә җыр әзер түгел. Җыр әзер түгел. Әйе, җыр әзер түгел, но Ну бу темага ниндидер шундый напевлар, шундый сүзләр йөридер иде инде. И беләсеңме, ул Мамадыш Сабантуена бит анда машиналар бик күп килә. Аннан чыкканда мин хәтерлим, бер 5 сәгать чыгарга туры килде. Шулайдыр. Менә шул Зөри Сабантуеннан Казанга кайтып җиткәнче шул җырда туды. Әйе, шул җырда туды. Сиңа барам, сиңа барам, барган саен ерагая минем арам. Чөнки әллә кайлардан әйләнеп әйләнеп барырга туры килде. Һаман әй, барып җитеп булмый. Әйе, әйе. Әйбәт, әйбәт, әйбәт. Бу җырны ул алып чыкты телевидениегә һәм ул Болгар премиясенең лауреаты булды. Менә бит. Илнар Сәйфиев. Әйе. Соңгы очрашу дигәне бар, монысы инде җыр Салават Фәтхетдинов башкаруында мәсәлән. Мин өч җырга гына тукталдым, менә кемне күрдем, шуны әйттем дигән кебек. Моның да бар инде үзенең тарихы, һәрбер җырның башкарылу тарихы язылган, дуслар. Вәт. Шулай бит. Әйе. Бик күп, бик күп. Э, Менә хәзер форсаттан э, файдаланып әйтеп китәм, Салават Фәтхетдинов та, э, ул бит инде алар бөек башкаручылар, Татарстанның халык артисты, әллә нинди җырлар тәкъдим итеп булмый. Менә 10 ел аның белән хезмәттәшлек вакытында мин аңа әле өченче җырымны гына тәкъдим иттем. Ул анысын да бик ошатты. Ул Язлар көтеп яшим дип атала. Бәлкем быел беткәнче ул җырны ясап чыгыр дип ышанып калам. Ага. Монда әйтергә кирәк, ул бик каты сайланамы, әллә э, син аңа җырны тапшырганда үзең бик каты сайлыйсыңмы, кайсысын бирергә? Чиләгенә күрә капкачы булырга тиеш. Сер шулай, аңлашылды. Менә тагын бер нәрсә сөендерә бу китапта, TMTV телеканалында Тәмле көрәш тапшыруында дигән менә Мондый фото минем фото да бар икән. Аның өчен аерым рәхмәт. Ай, все. Кара, без сөйләшәбез, э, эшне эшләмичә булмый. Әйдә, эшне кызулатырга кирәк бераз гына. Я, э, Рафис булды. Алып куй син аны. Чиста. Менә алып куябыз, әйдә. Бездә гадәттә шулай. Аннан соң килеп хатын җуарга тиеш дип. Нәрсәдән э, башлыйбыз, дөресрәге дәвам итәбез эшебезне. Мин Син чамалыйсыңмы? Әлбәттә, ике тапкыр карап торганым бар инде. Булды, карап торган булгач мин. Комиссия сабын. Башта э, йомырка сытабыз, шулай бит? Әйе. Йомырка сыттык та. Бердеме, икенеме? Икене куйганнар бит. Икене, жәл түгел дип. Ике булсын, әйдә. Ике булсын. Аннан соң мин инде шулай ук якынча чамалыйм. Монда кирәк булачак әле тагын он. Дөрес әйттемме? Башта моны болгатабыз. Мин дә нәкъ шулай ук чамалаган идем. Э, чәнечке беләнме, нәрсә белән әйдә болгатып ал әле. Юк, карап тордым син. Кем ясады соң? Кемнекен карап тордың син? Кемнекен күзәттең? Давай, әзерләгәнне. Хатын? Әйе, әлбәттә. Бу синең нинди өлкәдә эшли, хезмәт куя? Ул э, белеме буенча филолог. Укытучы булып эшләдеме, юкмы? Укытучы булып та эшләде, беләсезме, безгә бит э, Татарстан буйлап бик күп җиргә туры килде. Э, күп районнарда, әйе. Казанда укытучы булып эшли башлады. Ә Казаннан без килдек Мамадышка. Мамадышта укытучы эше булмады. Аннан соң без киттек Чирмешән районына. Чирмешән районында Тоже башка эштә эшләде. Йөреп тә карагансың икән. Белем бүлегендә эшләде, музейда эшләде. Ә аннан соң без без күчтек Арчага, анда тоже белем бүлегендә эшләде. Аннан соң кире күчтек Казанга. Надоел дип әйтмәдеме соң хатының? Җитте инде йөрергә дип. Хатының сәбәпче булмадымы синең отставкага китүеңә, ә? Җитәр, все, туйдым. Или мин, или эш, ә? Юк. Сездә барысы тек мөселман гаиләсендә кебек. Ират әйтте. Почти. Почти шулай. Ярар, э, булды. Менә, дуслар, кемнәр монда бик шундый күңелле масса килеп чыга. Ни өчен күңелле, белмим. Просто күңелле. Ә, он кирәк булачакмы? Юк, монда башта салырга кирәк укропны. А, әйдә, әйдә, әйдә. Ва. Онга түгел, әүвәл исе генә менә түгел. Менә хәзер карыйбыз. Әйдә, мин мин хоть белим. Миңа кызык бит, мин истә калдыра торыйм. Юк, әгәр бик сыек булса, бераз гына он өстибез, әгәр куе булса, онда аннан соң соңыннан Аны бит онда э, ике ягын манып кыздырырга була. Беләсеңме, бәләкәй вакытта мин бит бик зур семьяда үстем. Мин 9 бала булып туган семьяда, әйеме? Субханалла. Җиде бала безнең бүгенге көндә сау исән. Э, бүгенге көндә минем өч абыем бар, өч апам бар. И мин хәтерлим, бәләкәй вакытта без авылда тудык бит инде. Кайта иде авыл кибетләренә мойва дигән балык. Белә бит хәтерләй. Вот, менә аны кыздырган вакытта мин кечкенә бала булгач, менә шуны онда әвәләп торырга миңа кушалар иде, беләсеңме син? Мойваларында, килькаларында ивасилар бар иде әле хәтерләсәң. Тәмле иде ул, ул вакытта нишләптер. Ивасиларны аны авыл кешеләренең интеллигенцияләренә генә эләгәдер ул, чөнки ул кыйбат иде. Менә безгә эләгәдер. Укытучы малайларына эләккән. Укытучы малай, дөрес әйтәсең. Укытучы малайларына эләккәндер ул. Эләгәдер. Бик күп түгел, бик ярар. Кайтып тормыйм инде ул заманнарга. Хәзер күңелле булса да, әйдә җитә. Син моны хәзер тура да. Оста нигә ошады. Ә синең өеңдә нинди э, плитә тора? Газмы, электрмы, яисә менә мондый индукционмы? Э, без Булат яңа гына 18 елда гына фатир күчендек. И шунда күченгән вакытта без бит төрле җирләрдә күчеп йөрдек дип сөйләдем бит инде. Менә бер тормышы булган иде. Әйе, бер әйберне аласың әйеме, анда алып Кына куясың. Әйе, монда алып китәсең. Китергә кирәк. Ташлап калдырырга жалко, жалко. Именно шулай хатын белән сөйләштек тә туйдырды бу әйберләр дип. Яңа әйберләр алдык. Тоже немецкая техника, но кызганыч, мине түгел. Менә э, сиңа киңәш итәм. Бүген кайтасың, теге техниканы сатасың, сатып аласың үзеңә мили индукцион плитәсен. Яме. Мин мин иде, мин мин кызыкты маңа. Мин кызыкты, мин әле моны эшләтеп карыйсы килә. Хәзер Алла бирсә, э, менә бу индукцион плитәдә э, мили плитәсендә Синең коймакларыңны, бу ни нәрсә бу? Котлетләреңне, ташкабак котлетләрен пешерәчәкбез, Алла бирсә. Безгә әгәр дә моны аңлатып, э, хәзер кабызып бирсәләр. Рафис, мин инде юкка гына әйтмәдем бу индукцион плитә турында. Э, минем әле ул өйдә юк, мин монда эшләп караганым юк. Хәзер безгә махсус э, бу компаниянең специалисты киләчәк тә, барысын да сөйләп аңлатып бирәчәк. Ул аңлатып сөйләп, э, плитәне кушып биргәннән соң без монда инде кыздырачакбыз. Сөйләштекме? Ә хәзергә ул безгә кунакка килгәнче, Без бергәләшеп, әйдәгез, тәмле көрәштә реклама карыйк. Булат ул специалист кыздырып та бирмәс микән? Менә сөйләшеп карарбыз аның белән, яме? Реклама. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Рафис Габделганиев, әлегә син үз эшеңне эшли тор, яме. Һәм безгә тагын бер кунагыбыз килде. Тапшыруыбызның э, спонсоры булган Мили компаниясенең э, көнкүреш техникасы компаниясе дип әйтәбез, э, белгече Евгения. Можно Евгений, можно Женя, да? Да, как вам? Евгения, Приятно. мы вас не случайно сюда позвали, так как я первый раз, ну, скажем так, вижу вот такую индукционную плиту. Ну, у нас дома не такая. У нас была электрическая, газовая. Вот гость тоже не умеет это включать, мы не умеем, поэтому нам нужно помочь и рассказать про эту технику. Пожалуйста. С радостью, потому что варочная поверхность Мили, на которой мы сегодня будем готовить, она индукционная. Да. И в отличие от обычной электрической плиты, о которой вы говорили, она более безопасная, потому что нагревается только посуда, которая на ней стоит, а не сама плита. И даже если мы будем долго что-то готовить, то по окончании приготовления, если я, вы или ребенок прикоснется к плите, ожога не будет. Нет Будет, такого? конечно, горячо, но ожога не будет. Кроме того, функционал, которым оснащена эта плита, варочная поверхность Мили, она позволит нам делать работу на кухне более комфортной. Так. Например, функция бустер. Где это бустер? Бустер — это вот здесь плюсик. Если мы, например, поставим вот сюда нашу сковороду, то благодаря функции бустер она нагреется. Литр воды вскипятится за минуту. Это очень Да удобно, ладно? Да, если мы торопимся. Да-да-да. Хочется проверить, у нас же так. А давайте проверим, да? Проверим Так. обязательно. Так. И кроме этой функции есть еще удобная функция, называется Stop and Go. Если мы готовим несколько блюд одновременно, и вдруг нам нужно отвлечься. Чтобы у нас ничего не пригорело, не прикипело, мы просто нажимаем на паузу, как на музыкальном плеере. Так. И значение всех конфорок, а их здесь до 6, А тут сколько у нас вообще? 6. А, 6, я думал, тут 2 только, смотрите. А нет, Получается, здесь до раз, 6. 2. И значение всех конфорок у нас снизится до минимальной. А когда мы вернемся к плите, мы нажимаем play, и каждая конфорка вернется на свой уровень. Где-то кипела, где-то тушилась, где-то медленно томилась. Единичка, двойка, тройка, ничего запоминать не нужно. Умная техника. И то, на что вы обратили внимание, варочная поверхность имеет зону расширения. Наша с вами сковорода большого диаметра, на большую компанию. А зоны, казалось бы, маленькие. Но мы можем включить и объединить зону, соединив две в одну. Поэтому А давайте вот так сделаем сегодня Да. с нашим гостем. Мы не как раз. ограничены в размерах посуды, когда готовим. И В смысле, матери- можно и вот такую прям большую кастрюлю даже? Вот так? Конечно. Да? То есть, пожалуйста, то есть вы не ограничены. Всё, а в можно это сегодня пятницу. с собой забрать? Прямо так, пусть мало потерпите, я рыбка. Конечно, Так. можно. Вы можете приобрести в наших салонах на Назарбаева 16 или на Чистопольской 26/5 любую Назарбаева технику. 16 и Чистопольская 26/5. Всё. И будете готовить с Мили и с удовольствием. Алла верся. Все, давайте все, сейчас уже Давайте. приступим, наверное, да? Включаем. Давайте вот большую включим. А Конечно. там тоже можно убавлять, прибавлять. Там. Да, включайте. Я хотел сказать, там скорость. Не скорость, а вот это температуру, так. Сковорода у нас большая. Мы выбираем зону расширения, что у нас она объединит. Барик И очень начинаем нагревать. Все, процесс нагрева пошел. И все? Да, и все. Вот видите, как просто. Вы уже научились пользоваться варочной поверхностью Мили, потому что панель управления интуитивная и понятная. Так, добавим еще. Да-да-да. Все остальное так же самое, то же самое, наверное, да? Конечно. Масло, вот это Все всё дело. остальное дело рук Вот здесь повара. повара. Повар Нашего сегодня прекрасного повара. Сень, а я повар Урна. Евгений, все, да, то, что Да, хотели сказать? да. Тогда мы вам говорим большое спасибо. В принципе, можете остаться с нами. Тут мы тут по-татарски будем говорить. Прекрасно, прекрасно Да. разговариваете. Приходите на дегустацию. Хорошо. Ладно, мы вас угостим. Спасибо. Большое спасибо. Но все равно, если вы далеко не уходите, Я если буду что, мы рядом. будем к вам обращаться. Хорошо? Техника Мили очень надежная, поэтому вы справитесь, не переживайте. Все. Айда, киттек. Все, спасибо До большое. встречи. До встречи. Так, таба безнең кызып чыкты. Әйе, Женя китте, табасы калды. Әйе, майны Плитәсе салабыз. калды. Мин шуны хәлле өметләнгән идем болар. Пешереп тә китмәс микән? Йо, йо, Әйе. йо, булды, җитә. Монда син килдең бит, әйе, син көрәшәсең бүген безнең, тамашачыбызга каршы. Әйдә. Я, Рафис, әйдә инде, безнең вакытыбыз, ахырына якынлаша. Безнең вакытыбыз кыса. Шуңа күрә кыздыра башла. Үземнең котлетләрем эшләгәнем бар дигәнең, әйдә, минем эшләгәнем юк. Миңа бик кызык карап торырга, ничек килеп чыгар икән ул синең. Ике тапкыр карап торганым бар дидем. Бу бик түгәрәк түгел әле бу. Так, моны өстәргә кирәк тә миңа калса. А, ә кара әле, э, син аларны аермыйсыңмыни бераз гына? Бераз пешә башлагачтан. Юк, а формасын бәлкем китерергә кирәктер. Түгәрәк иттеребрәк. А? Анысын өстенә бераз өстәмисеңме? Теге түгәрәк ул бит инде калынрак булырга тиеш иде. Өйрәтә димә инде, синең өчен тырышам бит. Табаны Мамадышка бар теге. Мамадышка җибәрәсе түгел бит инде табаны нигә? Җибәрәсе түгел дә, моны мин монда карап торам, китәр төсле бит әле бу Мамадышка. Рафис, әгәр дә эшләр болай барса, Кукмара табасы миңа калсын. Күк Мамадышка китәчәк. Кукмарадан Мамадышка ерак түгел бит анда. Алар бит инде күрше районнар. Эй, тутырма, күп тутырма. Калсын, калсын, калсын. Юк, фотода бик, бик ниде бит, бик түгәрәк шундый, шундый. Кыскасы. Так. Нәрсәдер килеп чыга, ул монда без ул хәтта ашарлык та булачак, ләкин теге кыз юллаган фотода кебек түгел бугай. Син хәм үзе кушылып бетә бит. Булат хәзер менә ясап бетергәчтән карарбыз Алла бирсә. Менә бит аның бар. Шулай икән шул. Әйе, менә, әйдә. Китте процесс, процесс бара. Рафис, өстен каплап куябызмы? Юк. А, нигә? Өстен каплап Менә бу ягы китә, күбрәк яна менә болай тигәле. Аны түгәрәк чынлап кисеп тә булачак. Видимо, моның безнең берсе генә кушылган булырга тиеш. Юк, кушылган, дөрес кушылган. Икесе дә кушылган без монда күрдеңме? Без шуңа бастык. Ой, сүнде. Сүнде. Уза хәзер кабызабыз. Итеп тугыз. Маме. Тугызысы көчле аның менә бишкә генә басып тора иде. Ярар. Яндырып чыгарасың минем котлетларны. Йо, йо, янмый бу бит. Милли көнкүреш техникасы һәм Кукмара табасы. Монда бернәрсә дә янмаячак һәм кимиячәк. Рафис бу безнең пешә тора, ә без синең белән хәзер бергәләшеп рубрикага күчәбез. Я, дуслар, безнең инде бу коймаклар, кәтлитләр, таш кабак кәтлитләре пешеп чыкты. Без әлегә чагыштырмыйбыз, безнең рубрика бар бит әле. Без рубрика үткәрә кирәк. Син бик күп шигырьләр авторы. Һәрхәлдә үзеңне бик теге зур шагыйрьгә санамасаң да, әйме? Тыйнак инде син. Ярар. Мин үземне шагыйрьгә санамыйм гомумән. Гомумән сан, яхшы. Менә монда бирәбез сүзләр. Бүген рубрика шундыйрак. Яңа шигырь уйлап табарга туры киләчәк. Сыер, дәртләнү, кишер, Булат булсын ярар. Бәлкем бу мин түгелдер. Просто Булат. Очрашу, әби, арба, кирмән. Менә бу сүзләрне барысын кулланып, 5 куплет, 2 куплет, яисә 1 куплет э, шигырь тиз генә экспресс шигырь уйлап чыгарга кирәк. Нәрсә килеп чыга, шул килеп чыга. Кабатлап әйтәм, сыер, дәртләнү, кишер, э, булат, очрашу, әби, арба, кирмән. Менә бу сүзләрне кулланып, сиңа менә 3 секундта хәзер булсын анда берәр э, көлкеле, төрттерүле булса тагы да яхшырак. Яме менә юмор белән булса, мин андыйны кабул итәм. Әйдә, буламы беренче? Әйдә, менә сходу нәрсә килеп чыгар. Әйдә, башла. Сыер. Әйдә, сыердан башлыйм. Сыердан, әйдә. Сыер дәртләнгәнен күреп, Так, ярар. Әби менгән кирмәнгә. Әйе, булсын кирмәнгә. Так. Сыер дәртләнгәнен күреп, әби менгән кирмәнгә. Яхшы, әйе. Так. Булат кишерен югалткан, ә арба тартып йөргәндә. Әйбәт! Нинди кишерен? Түтәлдә үстергән кишерен, дуслар. Менә нәкъ шундый. Әйе, менә шундыйрак кишер. Әйе, менә шундыйрак. Кара, әйбәт. Син, слушай, була икән бит. Нормально була икән бит синнән. А? Кабул ителә. Кабул ителә, бик зур рәхмәт. Димәк, сыер Сыер дәртләнгәнен күреп, күреп, әби менгән кирмәнгә, э, Булат кишерен югалткан арба тартып биргәндә. Тартып биргәндә. Кара әле. Тәки булдыр башкарып чыкты бит, ә? Булган. Яхшы. Монысы булды синең э, министр күренмәс шигырьләрең бар иде. Тагын нәрсәләр. Э, Булат, Булат, әйе. Безгә нәрсәләр укып бирмәкче идең мәллә син? Булат, ярмы? Әйе, яр, ярый. Э, минем э, кайвакыт менә шундый төрткеле шигырьләр килеп чыга име? Килеп чыкты инде монда. Э, кайбер шундый төрткеле шигырьләрне мин безнең җырчыларга да багышлыйм. Менә шундый шигырьләрнең берсе. Әйе. Тамашачылар концертка юкка гына йөрмиләр. Өйгә кайткач җырчыларны чәйнәп-чәйнәп сөйлиләр. Э, кемне генә чәйнәсәң дә, я башкорт, я маридан, барысы да үзебезнеке, кысан булса да сыйган. Калганнары кала тора, киткәннәре китәләр, татарлары җырламаса, җырлап торсын мишәрләр. Тимаевлар, Сафиннар, Фирзәрләр, Илсиярләр, чәйнәмәгез мишәрләрне, чүмәләңне ишәрләр. Җырлап йөриләр буалар, аксубайлар, чистайлар, Күңел ачарга вакыт юк, дөнья куа типтарлар. Арчалар арпа чәчәләр, бозау үстерә Балтач, әле ярый апаслар бар, тыңларга күңел тулгач. Балтачлар бозау үстерә, арпа чәчә арчалар, җырлап йөргәндә апаслар, акча саный арчалар, акча саный сабалар. Ә, бир әле миңа моны. Бүләк ит әле бу. Син бер кая башкардың, җырладыңмы? Мин бит инде сиңа целый үземнең китабымны бүләк иттем. Бу шигырьләр ул китапта бар барсы да. Булсын әле бу миңа. Мин алып калам, миңа чынлап та кирәк концерт программасына, әйме? Рәхмәт. Минеке. Сөйләштек. Булды. Башка кешегә бирмә. Шигырең өчен рәхмәт. Әйдә тикшерәбез. Җиңүчеме син бүген юкмы? Менә безгә Руфина юллаган, э, дегустация ясарга вакыт җитте. Менә Руфина юллаган менә бу э, ташкабак кәтләре. Менә карап торышка, әйме, тышкы ягы белән тукталып куя, җиткәрәк. Бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Шулай бит. Формасы да аның да бик йомры түгел. Әнә монда озынча бар. Слушай, бишле. Юк, менә монда бишле дим булды. Син җиңгәнсең бүген нәрсә монда? Монда бер нәрсә дә юк. Шул, шул бер үк мин кабып карыйсым килә башта. Тышкы кыяфәте буенча менә күрсәтим әле, хәтта сез дә экраннарда килеп чыгардыр инде ул дуслар. Я, әйдә дегустация ясыйбыз, чәнечкеләр алып бирсәң, миңа да берсе, берсе сиңа. Кайсыннан башлыйбыз? Кызылрагыннан. Юк, менә бу җире миңа бик ошап тора. Менә. Син моны үзең гомердә беренче тапкыр эшләдең. Һәрхәлдә карап торган булса, әйме, бисмилла әйтеп. Мм. Мм. Тәмле булган бит бу. Ну, ит түгел инде. Итне атнага бер генә ашыйлар. Менә моны көн саен ашап була. Бик зур рәхмәт, бик тәмле булган. Рәхмәт килүеңә, бүләкләреңә, бүләкләр белән өйдең. Э, һәм инде рәхмәт әйтик әле без э, бүгенге безнең спонсорларыбызга. Әлбәттә, генераль спонсорыбыз Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятенә һәм Әлбәттә бит мин әйтергә тиеш монда. Җиңүче билгеле булды, ул бит син бүген. Э, Руфина, бик зур рәхмәт. Э, рәхмәт шундый җиңел рецепт өчен. Дуслар, сез дә үзегезнең рецептларыгызны юллагыз безгә ТМТВ телеканалына, Тәмле көрәш тапшыруына. Һәм э, сезнең дә шундый табаны оту мөмкинчелеге туачак. Я отасыз, я инде оттырасыз. Бүген бераз гына оттырды, мин моңа бер дә теге кәефем төшмәде, мин Ышанам, яхшы кулга эләкте, яхшы гаиләгә эләкте әлеге таба. Яңа фатир алгансыз икән, менә яңа фатирыгызны котлап, менә бу таба хатыныма кайтып бир. Булат, э, бик зур рәхмәт сезгә бүгенге бәйрәмгә чакырганыгыз өчен. Мин бит инде үземнең нинди повар икәнемне дә беләм, нинди шагыйрь икәнемне дә беләм. Шуның өчен сез әгәр дә рөхсәт итсәгез, менә бүгенге э, рецептны җибәргән Руфиягә Азнакайга. Руфинага. Әйе, бу табаны мин бүләк итер идем һәм шулай ук аңа бүләк итер идем. Кул язма белән махсус аның өчен ике э, китапны. Әйе, менә үземнең шушы ике шигырь китабын. Бик зур рәхмәт. Котлыйбыз сезне, яме, зур рәхмәт. Менә бит әле ничек э, килеп иреште күктән. Китабы да булды, табасы да булды. Яме, менә бусы сезнеке. Шулай ук зур рәхмәтләребезне белгертәбез э, көнкүреш техникасы җитештерүче Мили компаниясенә. Аның плитәсендә индукцион плитәдә бүген кыздырдык. Менә бу кыймакларны, бу котлетләрне, менә бу вытяжка да безгә ярдәм итте. Һәрхәлдә менә бу э, духовкалар, э, бөтен менә бу техникалар аларныкы, аларны да башка тапшыруларыбызда без әле кулланырбыз. Э, бүгенгә нәрсә? Зур рәхмәт, тәмле яшик, тәмле ашыйк, инде тәмле көрәшне атна саен күзәтеп барыйк ТМТВ телеканалында. Кунагыбызга тагын бер кат зур рәхмәт. Яме, әйбәт булды, яхшы булды. Китапларымны алып кайтам, үзем дә укыйм. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Әйе. Тәмле яшик, тәмле ашыйк, дуслар. Очрашканга кадәр.